Яшәү дәүрендә тормыш мәгънәсе турында еш уйланып, үз-үземә миннән башкаларга нинди файда бар дигән сораулар бирәм. Шундый уйлар кешеләрне башкаларга ярдәм итәргә этәрә дә инде дип белдерде Надежда Ермолаева гаилә кыйммәтләренә ярдәм итү үзәге эшчәнлегенә багышланган түгәрәк өстәлдә. Оешманың еллык нәтиҗәләре белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан да танышып кайтты. Түгәрәк өстәл утырышында коммерцияле булмаган оешма итеп теркәлгән ышаныч, өмет һәм мәхәббәт үзәге эшчәнлегенә һәрдаим хәер хаклы район җитәкчелеге, Казан белгечләре, дин әһелләре, көмеш волонтерлар, мөмкинлекләре чикле балаларны тәрбияләүче аналар катнашты. Безнең Аллага шөкер 10 елдан бирле шундый оешмабыз төзелде. Моны инде бик абруйлы, бик булган җитәкчебез алып бара, Надежда Анатольевна дип йөрибез инде без аны. Ел дәвамында без матур иттереп очрашып, аларга күпмедер дәрәҗәдә ярдәм итеп, төрле өлкәдә эшләр, уеннар оештырып, балаларына күп милләтле районыбызда бит инде төрле гаиләләр бар. Эшләгән эшләргә нәтиҗә ясау ел ахырында гадәти хәл. Гадәти булмаганы бер тәүлек эчендә дә сөйләп бетерә алмаслык хисап. Ярый әле аның шактый өлеше экран аша тәкъдим ителде. Димәк, Кайбыш районында гаилә кыйммәтләрен саклауга ярдәм итү эше елдан-ел яңа юнәлешләр ала, тармаклана һәм гаиләләргә игътибар, ярдәм арта. Наш центр работает. Безнең оешма төрле юнәлештә эшли, төрле булса да барысы да гаилә кыйммәтләрен саклауга барып тоташа. Аеруча күп балалы, сәламәтлеге чикле балалар тәрбияләүче, тормышта кыен хәлдә калган аз керемле гаиләләр белән эшлибез. Мәдәни чараларда консультацияләр, тренинглар уздырабыз. Аларны үткәрү чыгымнарын Татарстан Республикасының коммерцияле булмаган оешмаларга бирелә торган грант ярдәмендә каплыйбыз. Әлбәттә, район хакимияте дә булыша. Соңгы грантлары ата-ана булучыларга һәм балачакка ярдәм дип атала. Моннан тыш әлеге оешма семинарлар, гаиләләрдә ныклы уңай эмоциональ элемтә урнаштыру өчен психологик тренинглар үткәрә. Төрле өлкәдәге специалистлар чакырылды. Мин мәсәлән 2 тапкыр катнаштым психолог буларак. Мин күп балалы гаиләләр белән эшләдем. Һәм инде икенче юнәлеш ул гаиләләр авыру балалар. Күп кырлы эшчәнлек нәтиҗәсендә әлеге оешма һәм аның җитәкчесе күптән түгел Татарстан рәисе премиясенә лаек булды. Әлбәттә, әлеге оешмага Кайбыш районының әти-әниләре дә рәхмәтле. Хотелось бы мне выразить... Бик зур рәхмәт әйтәм барлык әти-әниләр исеменнән. Мин авыру бала тәрбиялим. Безнең өчен махсус бәйрәмнәр оештырып, күңелләребезне күргәннәре өчен үзләренә дә уңышлар насыйп булсын. Кайбыш районындагы кебек гаиләләргә өмет уты бирүче социаль юнәлешле оешмалар күбрәк булсын иде. Мөршидә Җиһан, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары.